Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Бүтін ишік алды белән жырлыйбыз. Түбән Камада ветераннарны 9 май белән котлыйлар. Хәрби бурычларын үтәгәндә күрсәткән батырлыклары өчен 20 гаиләгә дәүләт бүләкләре тапшыру тантанасы узды. Традицион ярыш Нижнекамская правда газетасы бүләгенә эстафета узды. Пассажирларга Георгий тасмалары тапшырдылар, сугыш җыры җырларын башкардылар. Җиңү трамвайы маршруты рейска чыкты. Ветераннарга рәхмәт белдерү, Түбән Кама җиңү тәрәзәсе бөтен Россия акциясына кушылды. Ишек алдында концерт. Түбән Камада ветераннарны 9 май белән котлыйлар. Бик җиңүнең 81 еллык уңайыннан бөтен ишек алды белән җырлыйбыз очрашулары башланды. Шәһәрдәшләр җыр-моң аша сугыш ветераннарына, тыл хезмәтчәннәренә рәхмәтләрен җиткерәләр. Бүген артистлар блокада чоры шаһиты Рөкыя Сахабетдинова белән концлагерь тоткыны Альбина Дранова яшәгән йортка бардылар. Сугыш турында җырлар, балалар башкаруында шигырьләр, Түбән Камалар Ленинград камалышы шаһиты Рөкыя Сахабетдинованы бөек җиңү көне белән котларга киләләр. Ишек алды бәйрәм концерты мәйданчыгына үрелә. Артистларның чыгышларын Рөкыя Сахабетдинова зур дулкынлану белән карый. Мөхтәрәм Түбән Камалның балачагы Бөек Ватан сугышы елларына туры килә. Бу авыр чорда ул әти-әнисен, аннары бер-бер артлы абыйларын югаткан. 95 яшьлек Рөкыя Сахабетдинова киң күңелле, ярдәмчеллеге белән күпләргә үрнәк. Махсус хәрби операциядагы ир-егетләргә даими булышып тора. От нижнекамцев примите подарок. Ну и, конечно же, у нас есть еще подарки от нашего депутатского корпуса и от Совета ветеранов. Поэтому еще раз, Рөкыя, с праздником вас! Бүген артистлар концлагерь тоткыны Альбина Дранова хөрмәтенә концерт куялар. Аның да язмышы ныклы һәм батырлык үрнәге. Түбән Камада ветераннарны 9 май белән шулай котлыйлар. Бөек җиңүнең 81 еллык уңайыннан бөтен ишек алды белән җырлыйбыз очрашулары башланды. Шәһәрдәшләр җыр-моң аша сугыш ветераннарына, тыл хезмәтчәннәренә рәхмәт җиткерәләр. Махсус хәрби операция барышында хәлак булган Түбән Кама егетләренең 20 гаиләсенә хәрби бурычларын үтәгәндә күрсәткән батырлыклары өчен дәүләт бүләкләре тапшырылды. Тантанага ил сакчыларының иң якын туганнары, ата-аналары, хатыннары, балалары чакырылды. Тапшырылган бүләкләр арасында Батырлык ордены, батырлык өчен медальләре, Суворов ордены, Жуков медальләре, шулай ук Новгородны азат иткән өчен медале дә бар. Түбән Кама мэры Радмир Биләев ассызыклаганча, Түбән Камалар турында истәлек гаилә архивларында гына түгел, киләчәктә төзеләчәк махсус хәрби операциядә катнашучыларга багышланган мемориалда да сакланачак. Түбән Камадан 2 көн эчендә 7 контрактчы хәрби хезмәткә китте. Әзерлек үзәгендә укулар узганнан соң алар үзәк гаскәрләр төркеме составындагы бүлекчәләрдә, пилотсыз системалар һәм Донецк халык республикасы подразделениеләрендә хәрби бурычларын үтәячәк. Түбән Кама муниципаль районы хәрби комиссары Газинур Сиддыйков, протерей Александр Калчерин, махсус хәрби операциядә катнашучы 2 ул атасы Ире Гыйльманов, шулай хәрби туганлык җирлеге бүлеге вәкилләре егетләргә изге теләкләрен җиткерделәр. НТР Медиа холдингының Нижнекамская правда газетасы бүләгенә багышланган традицион эстафета узды. Ярышның 59 еллык тарихы бар. Быел анда йөзләгән кеше катнашты. Мәктәп укучылары, студентлар, шәһәр предприятиеләре хезмәткәрләре. Эстафета матур гадәт буенча бөек җиңү бәйрәме алдыннан үткәрелә. Спортчылар шәһәрнең үзәк урамнары, Октябрьнең 50 еллык урамы, химиклар, Төзүчеләр проспектлары, Мәктәп бульвары маршруты буенча 5 километр араны йөгереп уздылар.
Нәтижеде мәктәп укучылары арасында 25-ші гимназия, студентлар арасында Түбән Кама химия технология институты, предприятиелар арасында Сибур командасы җиңү яулады. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте җилтәрендәге Татар Лайв аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Бүген гадәти трамвай маршруты бәйрәмчә төсмер алды. Бөек җиңүнең 81 еллыгына багышлап, мәктәп укучылары һәм кадетлар пассажирларга Георгий тасмалары тапшырдылар һәм сугыш чоры җырларын башкардылар. Бу акция 2нче ел рәттән оештырыла. Максаты яшь буынга патриотик тәрбия бирү һәм каһарманнарны искә алу. Җиңү трамваенда нинди мөһим хөкем сөргәнен бергәләп карыйк. Трамвайда сугыш чоры җырлары яңгырый. Алар күпме солдатның йөрәген җылыткан. Пассажирлар таныш көйләрне тыңлап, яшүсмерләргә кушылып җырлыйлар. Күпләрнең күзләрендә яшь бөртекләре дә күренә. Җиңү трамвае акциясендә катнашучылар шәһәрдәшләргә Георгий тасмаларын да өләштеләр. Бу хәтер һәм батырлык символлары. Әби белән бабаларга Георгий ленточкалар бүләк итәбез. Җырлар җырлыйбыз. Безгә бу ни бер нык ошый. Минем үземнеке кар бабаем сугышта катнашты, Смоленск астында җиңү булып үлде. Мин аның белән гырланам. Акция бөек җиңүнең 81 еллыгына багышлана. Быел ул 2нче тапкыр үткәрелә. Анда 4 мәгариф учреждениесе, 36нчы мәктәп, 37нче һәм 38нче лицей укучылары, шулай ук Татарстан кадетлар корпусы катнашты. Оештыручылар сүзләренчә, патриотик чаралар халыкның бердәмлеген тагын да ныгыта һәм тарихка хөрмәт уята. Альбина Вәлиева, НТР яңгырары. Гренада яшьләр клубы җиңү тәрәзәсе бөтен Россия акциясына кушылды. Активистлар Георгий тасмалары, кызыл йолдызлар, ак күгәрченнәр һәм торналар сурәтләре, шулай ук күңелне нечкәртә торган рәсемнәр ярдәмендә тәрәзәләрне иҗади бизәделәр. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, әлеге патриотик чара ветераннарга рәхмәт белдерү һәм ил сакчыларының батырлыгы турындагы истәлекне буыннар йөрәгендә саклау мөмкинлеге. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Хәерле кичләр сезгә.